Хәерле кич, Татарстанда ялган имамнар барлыкка килә башлаган. Ассаламу алейкум дип эндәшәсе килә. Телевизор карашлары һәм кунакларыбызга шуннан да кайбер затлар үзләрен мәчет имамнары дип таныштырып, халыкка ялган дини хезмәтләр күрсәтә дип хәбәр итә республика мөселманнары диния нәзарәте. Бүген менә шушындый ялган хәзрәтләрне фаш итәргә тырышырбыз һәм саклану юлларын, алардан саклану юлларында бергәләп барларбыз дип ышанып калабыз. Ассаламу алейкум тагы. Хөрмәтле дин кардәшләр, Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәтенә халыктан мәчет имамнары булып килгән һәм намуссыз дини хезмәт күрсәтүче кешеләргә карата шикаятьләр килә башлады. Диния нәзарәте матбугат хезмәте менә шундыйрак кисәтү җибәрә башлады. Шикаятьләр кемнәрдән килә башлады һәм бу аеруча авыл җирлегенә хасмы, Казанда буламы ди вакыйгалар? Рөстәм хәзрәт, сездән башлыйк. Әлбәттә, күбрәк очраклар зур шәһәрләрдә була, ләкин авыл җирләреннән дә җитәрлек диясе килә. Безнең битендә яртысы әгәр дә Казанда яшәсә, калганы районнарда яши, бөтен районнарга. Нәрсә алар ялган хәзрәтләр? Ялган дигәндә, монда күбрәк очракта әзме-күпме динне өйрәнеп, дин буенча яши башлаганнан соң һәм бер ара мәчет тирәләрендә хезмәт куйганнан соң ниндидер сәбәп аркасында мәхәллә белән яки имам белән уртак тел таба алмау сәбәпле аннан китеп барган кешеләр була. Ләкин анарда инде теге бер үзенчәлекле күзаллау барлыкка килә. Менә тышкы яктан караганда ул карап, бу мулла эшләгәнне мин дә эшли алам бит дип үзенә бер зан кыла да, шушы занга таянып алар әлбәттә үзләре халыкка хезмәт итүләрен дәвам итәләр үзенчәлекләр белән, ләкин үзекләреннән, ләкин монда бер теге куркынычага бар инде әлбәттә. Аларның тарафыннан кылынган берәр хаталы гамәл өчен аларны җаваплыкка тарту инструментарий юк. Нигдән аның өчен мәхәлләдә имам да җавап бирми ул кеше өчен. Әгәр дә берәр кеше өчен имам хатиб җаваплылык белән бер икән, мисал өчен бер үзенең хезмәткәрен барып минимумга мәҗлесне үткәреп кайт дип әйтә икән, ул әлбәттә ул кешедән ул кешене җаваплыкка тарта ала. Булай инде бер ара эшләп аннары китеп үзлегеннән дигән кешегә әлбәттә аның өчен кеше җавап бирә алмый. Күбрәк алар арасында безнең халкыбызда борынгы вакыттан сакланган игътикадка ышану уртак булмый. Мисал өчен алар яки анда берәр диннең тәгълиматын кире кагалар, яки башка берәр тәгълимат, нинди булса да диннең тәгълиматын кире кагу сәбәпле шуңа күрә куллаулар. Булай гына түгел инде ул теге. Яки әлбәттә без бит инде сез белән дөньяда яшибез, нинди булса да теге мәчеттә икътисади проблемалар барлыкка китергән булсалар инде, нәрсә булса да шәлү белән ләккән булса да, әлбәттә кулу сәбәпле алар үзләре мустақил эштәләр. Кызганычка каршы аларның зыяныннан кеше имин түгел, ләкин безнең Татарстан җирлегендә имин. Россия буенча әйтеп булмый имин дип, ләкин Татарстан җирлегендә имин. Нигезсә Татарстанда безнең 1000 мәчетебез эшләп килә. Аларда 1000 официаль имам бар. Ул официаль имамлар аларга барып мөрәҗәгать итсәк, алар безгә кемне бирде? Алар өчен алар җавап бирә һәм аларны үзләрен җаваплыкка тартырга җиңелрәк. Менә бу имамнарны гади халыкка ничек аерырга соң? Менә мөрәҗәгать итәләр, гадәттә без битендә имамны я мәчеттән чакыралар, яисә менә кемдер әйтә, шушы имам бар, шушы мулла бар диләр дә, аңа мөрәҗәгать итәләр. Гади халык ничек аера ала? Менә бу бәлки шәһадәтнамәле, указлы мулланы һәм халык мулласын. Рөстәм хәзрәт, сез җавап бирә алырсызмы? Гомумән, Аллаһның рәхмәте белән, Раббыбыз Субханаһу ва Тәгалә разый булсын. Мәсәлән, шулык бездә Татарстанда һәрбер мәчет имамы ул шәһадәтнамәле, указлы, һәм шушы указны алыр өчен имам беренчедән әлбәттә ул мәдрәсә, университет, академияларын бетерергә тиеш, һәм шуннан соң диния нәзарәте каршында имтиханнарын үтә, аннан соң гына ул шәһадәтнамәне ала. Нәк шулай ук менә 2 елдан соң, 3 елдан соң ул яңадан шушы шәһадәтнамәне алырга тиеш, яңадан аттестацияларын, яңадан имтиханнарын үтәргә тиеш. Шуңа күрә менә әгәр дә ул мәчет имамы икән, шәһадәтнамәле имамы икән, анарга ышанып була.
Чөнки ул реаль имтиханнарны үткән, ул Коръәнне дөрес укый, ул дингә сорауларны дөрес итеп җавап бирә. Шул ук имамнан, әгәр дә мәчет зуррак икән, аны нәкъ шулай шәһадәтнамәле, нәкъ шулай имтиханнарын биреп, икенче имамнары булырга мөмкин, муазины булырга мөмкин. Һәм хәзрәт, мәсәлән, беренче имам үзе булдыра алмый икән, шушы шәһадәтнамәле икенче имамнарын тәкъдим итәргә мөмкин. Димәк, монда иң дөрес юл мәчеткә барып чакыру. Мәчет каршында яки мәчеттә утырган мулла, димәк, инде 100% гарантия белән бу шул ук шәһадәтнамәле мулла дигән аңлата, әйме? Менә алдарлар, Кушыласы килә иде. 2018 елда дини йолаларны һәм гыйбадәтләрне үткәрү буенча Диния нәзарәте тарафыннан нигезләмә эшләнде. Бу документны галәмәләр, казыйлар, имамнар, мөхтәсибләр бөтенесе раслады, кабул итте, кул күтәрде. Һәм бөтен рәсми имамнар эшчәнлеген менә бу нигезләмәдәге күрсәтелгән тәртип буенча башкара. Һәм дә аның үзенчәлеге, бу нигезләмәнең үзенчәлеге иң беренче чиратта ул Татарстанда гына бар, башка төбәкләрдә юк, Россиядә башка төбәкләрдә юк. Һәм монда инде ул бер төрле гарантия буларак безгә була, һәм дә бәхәсле төрле темалар килеп чыга икән, ул нигезләмәгә кайта имам. Һәм бер шпаргалка буларак кулланыла инде. Һәм гади халыкка нәрсә эшләргә микән? Мәсәлән, мәчеткә барасы килми, башка җиргә барасы килми. Ул вакытта инде безнең Диния нәзарәтендә федераль номер бар. Ул федераль номерга алар шалтыратып, дин турында һәр төрле нинди мәсьәләсе бар икән, ана шуның буенча алар безгә сорау бирә алалар. Сәгать 10-нан 16-га кадәр шалтыратып, эш көннәрендә алар инде менә ул сорауга, нинди сорау туа икән, нинди мәсьәлә туа икән, алар мөрәҗәгать итә алалар. Без компетент булган безнең хезмәткәрләребез аңарга менә бу мәсьәләгә туган сорауга җавап бирәләр. Сез һәр вакыт ачыгымы? Алдарлар, алар бөтен өлкәдә дә бар бит инде. Менә безгә һәр вакыт анда телефонга шалтыратып торалар, анда башкасы. Әмма алдаган очракта да кеше гадәттә үзе гаепле була. Менә бундай очракта хәзрәтләр белән килеп чыккан вазгыятәйме, ничектер бөтен хәзрәтләргә дә, бөтенегезгә дә ничектер топ төшкән кебек була. Менә бу шуннан да шулаймы? Сез моны сизәсезме? Рафик әфәнде. Начиннан да бу аның хокукый җирлеге бар инде 2018 елда пакет Яровой дип йөртәләр инде, Яровая пакеты. Анда менә вҗдан-иреккә дини ишмалар турындагы законга өстәмә кертелде. Ул миссионерлык турында бер бүлек керде. Һәм ул менә бүлектә инде дини оешмаларның, рәсми дин әһелләренең үз вазгыятьләре, үз эшчәнлекләрен нигезле башкару турында ачык язылган. Шуңа күрә дә инде менә теге дини оешмалардан тыш инде нинди дә булса дини эш алып барган кеше, ул инде закон бузуга алып килә. Ул чыннан да андай чараклар шактый булды. Аларны инде менә ул дини оешмалардан тыш үзләре эшләп биргән имамнарны җавапка тарту, аларны штраф салу булды. Һәм шуңа күрә аның инде менә мондый кешеләр алар дин әһелләренә топ төшерәме? Бөтен исламга дип әйтәләр. Әһелләргә исламга. Бөтен исламга бу очракта. Әлбәттә, менә ул шуннан да авылда ул бәлки ул проблема җиңелрәк хәл ителәдер. Чөнки авылда мәҗлескә мәсәлән имамның вакыты булмаса, башка кешене чакыру мөмкин. Ләкин ул бит инде имам белән килешенгән. Димәк, имам мәчет тарафыннан менә ул бабайга син ул мәчеткә барасың дип, димәк ул дини оешмадан рөхсәт алып барган. Биредә закон бузу юк. Шәһәрдә ул әлбәттә урак. Шәһәрдә бар теге кулак телефоны аша инде менә ул хәзрәт әйбәт икән, бу икән дип ул рәсми булмаган аны чакыралар. Шуңа күрә инде биредә шәһәрдә аны тыю шактый авыррактыр да дип уйлыйм. Менә бер мисал китерергә әле. Ялган хәзрәтнең ямсыз гамәлләреннән соң 19 яшьлек кыз бала уксус эчеп хастаханәгә эләгә. Аның алдагы көндә менә ничек ул хәзер без хәлен белмибез, әйтә алмыйбыз, димә. Алайда менә бу вазгыять белән танышмысыз һәм бу вазгыятькә берникадәр аңлатма бәяләр
бәяләмә бирә алмыйсызмы? Әлбәттә, анда дөрестән әйткәндә дин белән мөнәсәбәте бик бу булган хәлнең дингә мөнәсәбәте турыдан-туры түгел. Без гыйшык җенен чыгару турындагы очрак турында сөйләшәбез. Интернетта ул бик популяр. Әйттем бит, монда дини мәсьәләгә таянганга түгел, күбрәк әлеге дә баягы алдан кешеләр шушы үзләренең проблемалары белән официаль булган дин учреждениягә килмәүдән килеп чыккан дип без аңладык инде үзебез өчен. Инде әлбәттә, әгәр дә алар баштан мөфтияткә мөрәҗәгать иткән булсалар һәм үзләренең проблемаларын сөйләгән булсалар, мөмкин бу мәсьәләдә тәкъдиргә әйтеп булмый, булай булмаган булыр иде дип. Ләкин башкача мөфтиятның бу мондый вакыйгаларга, мондый әйберләргә мөнәсәбәте башка һәм әлбәттә ул тулысынча дингә туры килгән мөнәсәбәт. Һәм әлбәттә безнең диндә уксус эчү дигән төшенчә юк. Алай кеше уксус эчәргә ди. Дөрестән дә ул бит инде кем мәктәптә химияны укыган, ул аңлый аның тәэсирен һәм андый гамәлгә бармаячак икәнен без беләбез. Үзең кул салу, әле икенче якта карашлы дингә туры килмәгән каршы булган иң беренче фактор дип әйтәйме? Монда үзеннән-үзе килеп төшә искә зәңгәршә спектакле һәм күкрәктән җиннәр куучы муллабыз. Менә нәкъ шушы эшкерү темасы ул шактый үзенчәлекле, әйме? Чөнки дини хезмәтләр дидегез сез. Шушы реестрда безнең эшкерү бармы? Һәм эшкерүне дөрес дин буенча эшкерү яки дин буенча түгел. Менә шул темада турыда да сөйләшеп алырбыз кыска гына рекламага бүленеп алганнан соң. Шулайтып бүген күтәргән ялган имамнар темасында чыннан да иң бәхәсле пунктка килеп туктадык, ул да эшкерү. Дөрес аңлавымча, исламда эшкерү бар, ләкин менә нәкъ шушы эшкерү күп вакытта сорау тудыра да инде. Ничек соң ул дөрес эшкерү? Кайсы эшкерү ул сихәтле, файдалы, кайсы эшкерү гомумән бушкулык? Шуңа да бәяләмә бирсәк иде бераз. Һәм халык та бит әле төрле хәзрәтләргә мөрәҗәгать итеп, ялган хәзрәтләргә дә мөрәҗәгать итә. Алар менә үзенчә эшкерәләр, менә бу ни дәрәҗәдә дөрес? Кайсы эшкерү дөрес? Әйе. Инде үзәлескә мөрәҗәгать итик. Беренче чиратта сорарга кирәк ул эшкерүчедән, аның әгәр дә ул инде теге сертификатны яисә берәр нинди документны күрсәтә, яисә берәр нинди шаһадәтнамәне күрсәтә икән, ул кемнән алынган? Берәр төрле сектанттан алынганмы, яисә дин белгеченнән алынганмы? Бу беренче теге без бәяли торган бер критерий буларак без аны нитә алабыз, карый алабыз. Гафу итегез, алынган дигәндә нәрсә күзал эшкерүче кемнәндер нәрсә алырга тиеш булып чыгамы? Кайбер вакытта, кайбер ялган имамнар, алар сектантлардан, мәсәлән, күп кенә сертификатларны күрсәтергә мөмкин. Менә шундый кешеләрдән, Ивановский сектадан, яисә башка сектадан алдым диеп, алар күрсәтергә мөмкин. Бу безнең динебезгә туры килә торган нәрсә түгел. Бу беренче мәсьәлә. Икенче мәсьәлә, ул үзе, менә бу кеше динне ни дәрәҗәдә тота икән, аның тақвалыгы нинди икән, аны да күзәтеп карарга кирәк. Чөнки, мәсәлән, хәтта эшкерү ничек башкара икән, нинди формада башкара икән, аннан хәтта аны карап та, аны күзәтеп тә без үзебез өчен бер бәяләмә нитә алабыз инде, теге алабыз. Ни өчен дигәндә, мәсәлән, хатын-кызны бер үзен генә кабул иткән вакытта, мәсәлән, бер бүлмәдә алар ялгыз калалар икән, ул инде безнең динебезгә каршы килә. Алай эшләргә ярамый. Хатын-кыз, шит хатын-кыз килә икән, ул вакытта ул я үзенең мәхрәме белән килергә тиеш, я да үзенең ире белән килергә тиеш. Алар бергә эшкерүче белән бергә калырга тиешләр. Һәм дә инде ул эшкерүче һичшиксез үзенең ул ислам дине бөтен җирдә дә эшкерү булсын, башка муамәлә, башка мөнәсәбәтләр булсын, башка нәрсәләр булсын, башка дини йолалар булсын, ир кеше, мөселман ир кешесе
бигрәк тә белгеч булган ир кеше шит хатын кызга ул орынырга, тотынырга тиеш түгел. Һәм бергә калырга тиеш түгел, гомумән. Калырга да тиеш түгел. Һәм әлбәттә тиергә дә тиеш түгел. Бу беренче мәсьәлә. Хәтта менә бу кагыйдәләрдән чыгып, әгәр дә без иң беренче менә шул нигез буларак без бит ислам динен карыйбыз, ислам диненең кагыйдәләрен карыйбыз. Әгәр дә ул ислам диненең кагыйдәләренә кайта икән, монда минемчә бернинди мәсьәлә чыгачак түгел. Әгәр дә белми икән, менә безгә без бүген бардык, мәсәлән, хәзрәт янына, ул менә шулай эшләде, бездә шик тудырды, ул вакытта да безгә мөрәҗәгать итә алалар. Безгә мөрәҗәгать итә алалар, шул ук телефон буенча 8800-222-76-67 телефоны буенча шалтыраталар. Бөтен Россия буенча ул бушлай. Бездән сорый алалар. Бу дөресме, дөрес түгелме дип. Без аларга әйтәчәкбез. Ә мәчеткә, гадәттә бит инде мәчеткә керәләр, менә фәлән булды, мине эшкә алмассыз микән, мине карый алмассыз микән дип. Ул очракта да барыбер игътибарлы булырга кирәкме? Әгәр дә берәр нинди шөбһә бар икән, берәр нинди шик бар икән, ул вакытта да, чөнки монда теге урысча әйткән вакытта человеческий фактор дигән мәсьәлә бар. Һәр төрле кеше төрлечә, төрле хәлләрдә булырга мөмкин. Аның өчен теге әгәр дә бар икән, күңелдә берәр нинди шик, ул вакытта без теге мөрәҗәгать итә алалар. Чөнки теге кеше бит үзе ул күп вакытта, гыйбадәтләрне башкарган вакытта, хәтта йолаларны башкарган вакытта имамга мохтаҗ түгел. Ләкин әгәр дә белми икән, без нәрсә дип әйтәбез? Коръәни Кәримдә бер кагыйдә бар: "Фас'алу ахла зикри ин кунтум ла та'ламун." Әгәр дә белмисез икән, белгәннәрдән сорагыз дигән кагыйдә бар, гомуми кагыйдә. Коръәни Кәрим аны безгә күрсәтә ачык тел белән. Менә ул вакытта имам янына баралар икән, имамга алар ышаналар, ләкин шөбһә бар икән, шик туа икән, ул вакытта безгә мөрәҗәгать итәләр. Яисә ислам диненең кагыйдәләренә мөрәҗәгать итәләр. Белем дигәннән без атеизмнан бик тиз орада гына исламга килеп кирдек бугай, һәм бәлки белемдә җитеп бетмидер. Менә Рафиг әфәнде, безнең халыкның дини белеме ни дәрәҗәдә бүген? Шуннан да менә бу мин әйтеп киткән очракта ул бит мөселман гаиләсендә булган. Инде мөселман кешесе дә ялган хәзрәт белән, анда чын хәзрәтне аера белмәгәч, безгә нәрсә кала? Бәлки ул теге турыдан-туры дини белән дә бәйле түгелдер инде, чөнки шөкерү традициясе булган инде, ул революция кадәр инде халык 100% динле булганда да шөкерү булган. Шуңа күрә бүген инде теге алар диннән читтә булган сайын шөкерү турындалар азрак белергә тиеш инде нигездә. Чыннан да менә Булат хәзрәт әйтте, безнең рәсми дин әһелләре шөкерү проблемасын алар бик җитди карыйлар. Чөнки шөкер бит ул психика зур тәэсир дигән сүз. Эмоциональ тәэсир. Чөнки менә инде ул рәсми иман уйларга тиеш, ул нәрсә белән бетәчәк, нәрсә белән тамамлана. Ул мәсәлән шөкерде дә акчасын алды, китте түгел, ә бирде рәсми имам. Ул бар, менә Булат хәзрәт аны яхшы белә инде, иҗаза, белемне теге буыннан буынга тапшыру, шөкерүдә дә ул бар. Ягъни инде мәсәлән безнең имамнар арасында бар, ул иҗаза алып, аларның шөкерүгә инде алган белемнәре бар. Менә шулар гына безнең кайбер мәчетләрдә бар шөкергән хәзрәтләр, алар бик сирәк, алар аның бик җаваплы икәнлеген аңлыйлар. Шөкерү бит мәсәлән килсә ул халаты турында, алар аңар дуга укулары мөмкин. Алар инде нинди дә булса тәкъдим итәләр, менә син шуны укып кара дип. Аның төрле формалары бар. Менә форма дигәннән кыртык шөкерүчеләр бар дуга белән, бар ризыкка, суга эшкәрүчеләр бар, бар тагын ниндидер башка төрле формалары. Менә яраган һәм шуннан да шөкерүгә туры килгән формаларны атабыз да, һәм нинди формалары аның ялган булырга мөмкин. Әйтик, мәсәлән, төнге сагат 12-дә кабергә барып, шулай эшләдеп әйтсә, монда инешекләргә ниндидер бер сәбәп бар, әйме? Су, ризык. Әлбәттә, шөкерү ул гомумән кешене шөкерергә була. Гомумән кеше китергән суларын, ризыкларында шөкереп була. Мәсәлән, шулык дугаларын, шулык Коръән аятларын укып, еш кына бит кешеләр сорыйлар, иң хәерле менә нинди дугалар уку, ничек нәрсәләр, һәм иң зур фазилат китерә торган шушы без яттан белә торган. Шуңа күрә халкыбыз әзрәк үзен дә сакласын, чөнки Расулullah sallallahu aleyhi ve sellem әйтә, менә күсти ул хак, шуларны укыгыз, буларны укыгыз. Мәсәлән, иртәнгә намаздан соң укыла торган
дуалар бар. Мәсәлән, шул Фатиха сүрәсе, без аны яратып әлхәм дибез. Аны күбрәк укысыннар, бәлки хәтта үзләре суларга укып шушы суларын эчсеннәр. Һәм аның файдасы булыр әлбәттә. Менә хәзрәтләргә кушылып, бездә хәзерге вакытта әгәр дә мәчеткә мөрәҗәгать итәләр икән, ул Татарстаныбызда әлхәмдүлилләh менә ничек хәзрәтләр әйттеләр, 1000-дән артык мәчет бар. Һәм мәчеттә эшкәрсәләр, мәчеттән ашка чакырсалар, мәчеткә мөрәҗәгать итсәләр, кешеләргә ничектер күбрәк ышаныч булыр иде. Шуңа күрә менә ул сарафаннан бер-берсенә әйтеп, нитеп, әйдәгез менә шуны чакырган идем, бик яхшы мине эшкәргән иде. Әлбәттә, алар арасында да яхшы кешеләр бардыр, ләкин менә шушы шарлатан дип әйтик, шундый кешеләр эләкмәсен иде. Umuman менә нене хәзрәтләрнең әйткәнне өстәмә буларак әйтеп үтәсем килә. Мондый мин әйтмим бу хәлне аерым. Нигезә аны бит мин иштәлекле рәвештә белмим. Безгә диния нәзәрәтенә бу мәсьәләдә алдан мөрәҗәгать итүче булмады. Ни башыннан, ни уртасыннан, ни ахырыннан. Ул инде интернет челтәргә чыкканнан соң гына сезнең кебек бергәләшеп, мин шулай ук бөтен кешеләр кебек белдем мине. Аннан гына белгән мәгълүмат. Беренчесе. Икенчесе. Кемнәр группа риска диләр бит инде. Дә шулай әйтеп карыйбыз. Группа риска кем? Алданырга мөмкин. Имамга кулына эләгергә мөмкин. Ул булсын эшкәрүдә, ул булсын игътикадта, ул булсын дини йолаларны үтәүдә. Кемнәрнең урысча әйткәндә протестный настроение белән яшәгән кешеләр. Ягъни нәрсә? Ул рәсми мулланы, рәсми имам хатибны асылда дөрес бармый дип саный. Сәясәт белән бәйле дип саныйлар. Без мин бер кеше бар иде, шунда сәер кеше инде ул үз вакытында мәхәлләдә. Ул гел килә дә әйтә иде. Вагаздан соң инде җумадан соң сиңа бит моны сөйләргә дәүләт кушканны син сөйләсең. Мен әлбәттә дәүләт кушмаган сөйләмим дип җавап биреп теге шаярып җавап кайтарасың инде дәүләт кушмаган сөйләмим дип. Ул катырак үзенең игътикадына. Аңа син килеп миңа дәүләт кушырга нәрсә ничек дәүләт кушсын инде? Анда теге Аллага ышаныгыз дип сөйлә ди бергә. Анда теге дини буенча яшәгез дип әйтергә. Кыямәт көненә ышаныгыз, дөрес яшәгез дип. Ул бит инде теге асылында безнең фундаменталь булган әйберләр. Ләкин бу кешенең гел теге ниндидер бер серләргә ышаналар. Менә аннарның теория заговора дип әйтик. Ул инде главный локомотив. Бөтен бер монда учтено диләр, сезнең артан карап торалар, битен да карап торалар. Ну нитие которым сез уйлаган кешеләр түгел ул дим. Сез олан затлар түгел. Монда Алла карап тора, ике фәрештә карап тора. Монда тагын күпме карап торучылар бар. Синең хәлең шундый хәлдә инде аңлыйсың. Бит аның теориясе буенча менә бөтен мәчетләрдә нитәләр тыңлап торалар. Менә синең аларга әйтәсең кайсы вакытта бөтен теге начар настроениең булганда әйтәсең, ну син генә кирәк идең дисең инде. Син генә тыңларга кирәк. Бу син тыңлый, бер кемдән син тыңлый. Бәзәкләшәсең. Менә алар нәкъ менә эләгәйме? Корбаннары. Бу букваль рәвештә корбаннары. Ул менә эшкәрүдә эләкмәсә, нинди булса да теге ялганчы шейх дип килеп чыга, ул менә ниләр шарлатаннар алар төрле сфера белән килә. Бер сфера белән кирип чыга, утап чыга, икенче сфера белән утап чыга. Кем алдана шул ләгә инде. Ну кил син сора кешеләрдән шунда юк ул уйлый инде менә ни дип. Официаль имам икән, все буды. Ни дип? Аны дәүләт куйганда ул дөрес бармый ди. Һәм менә монда күмәгән, моны ниндидер, ул ниндидер тауларга барган, менгән, шунда 40 көн йоклаган, димәк аның ниндидер бер сире бар дип әйтәдә, ниндидер чапанда нур күрә ул аның башында бер точка күрә дә. Бетте мин шанам ди. Аны бер ишектә булмый. Монда ике төрле кызык шундый тенденция килеп чыга. Беренчесе шул ук сез әйткән риск зонасында дини белеме булмаган, белем юк, шуңа күрә ышана. Икенчесе киресенчә фанатларча артык ышанган кешедә, әйме? Ләкин протестный фикердә торучы, чын күңелдән ышанып безнең мәчеткә йөрүче миллионлаган мөселманнарыбызны мин аларда шикләнмим. Булар әзил ул өлеш. Ул 1%-ка да керми. Ул менә хәтта теге безнең фән белән шөгыльләнеп, бөтен һәрберегез фән белән шөгыльләнәсез. Шуңа күрә беләсез, ул бөтен хәтта теге статистиканың погрешностена да сыймый торган әзалар күп түгел. Ләкин аны пәйда чыгарып, пәйда итеп теге ниләр төрле роликлар ясап, аны фаш иткәннән соң ул әйтәсеңә ул гына бар дигән сүз фикер туалы түгел. Безнең халкыбызның теге дөрес әйткәндә 99%
акыллы, тәүфиклы кешеләр, алар официаль муллага бара, авылда булса да, шәһәрдә булса да, официаль Хәзрәт, мискә бара. мин гафу үтенәм, тамашачылар хәзрәтне бүлдергәнне яратмый, миңа теләсә нәрсә яза башлар, шуңа күрә гафу үтенеп кенә бүлдерәм, чөнки безнең вакытыбыз тәмам, саубулашабыз. Сезгә тапшыруыбызга килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Сән сау булыгыз. Дини йолаларны